Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Шәһәрдә юлларның кар өемнәреннән чистарту дәвам итә. Машина йөртүчеләр аларның эшен ничек бәяли? Чоллар җәмәгать транспорты эшеннән канәгать түгел, моның сәбәбе нидә? Чыршы урынына трактор Ярчалыда яңа инсталляцияләре барлыкка килә башлады. Шәһәрдә юлларны кар өемнәреннән чистарту дәвам итә. Бу эшкә көн саен 100дән артык техника җәлеп ителә. Тәүлек эчендә юлчылар 350дән артык рейс башкаралар. Машина йөртүчеләр аларның эшен ничек бәяли? Безнең төшерү төркеме Мәскәү проспектында булды. Иртәнге сәгатьләрдә Мәскәү проспекты шәһәрдә иң җанлы урыннарының берсе. Чаллылар эшкә ашыга. Ләкин аларга уң яктагы полосада кар өемнәре киртә тудыра. Шул сәбәпле юл тарая. Ә бу авариялы хәлләргә китерә, ди машина йөртүчеләр. Да, очень долго очищать, скорее всего, может, техники не хватает. Вот, поэтому я как водителю, да, мне иногда чуть-чуть мешает на проезжей части снег с правой стороны. Это создает аварийные ситуации. Московскийда юллар әйбәт. Менә бүген җыштыралар уже. Уже төйләр карны чистарткан. Кичә җыеп куйдылар да кырыйга. Сейчас будет нормально будет. Моңынча да әйбәт инде, конечно, но бер-ике көн җыштырмадылар вроде. Просто бывает так, что трактор пройдет, наделает кучу, а потом долго приходится ждать, там проезжая часть завалена. Көн сайын кар чистартуга автомобиль юллары предприятиясе 100 берәмлеккә якын техника һәм 80 эшче җәлеп итә. Ишек алды территорияларын чистарту штат режимында башкарыла. Шәһәр башлыгы сүзләренә караганда, күпләп явым төшемнәрдән соң карны чистарту 3 көн эчендә башкарылырга тиеш. Понятно, что на лету снежинки еще ловить никто не научился. Так не бывает ни в больших городах, ни в малых. Поэтому снег имеет место выпадать. Жилищно-коммунальное хозяйство в течение 3 суток должно этот снег убирать. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, кар түгү буенча 4000дән артык рейс башкарылган һәм 55000 кубометрдан артык кар чыгарылган. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чоллар җәмәгать транспорты эшеннән канәгать түгел, алардан зарарлар шактый, тик менә рейдка аларның берсе дә чыгарга теләмәгән. Бу хакта хуҗалык җитәкчеләре белән традицион киңәшмә барышында башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Тикшерүләр 21 ноябрьдән 4 декабрьгә кадәр көн саен үткәрелде. Тулырак алдагы материалда. Автобуслар һәм трамвайлар көткәндә вакыт уза. Хәзер салкыннар җитте, пассажирлар зарлана. Алар әйтүенчә, кич белән җәмәгать транспорты хәрәкәте аралыгы 30 минутка кадәр арта. Очень долго, во-первых, холодно, люди мерзнут. То есть стоят же также бабушки. Многие водители не сажают в виде бабушек на остановках. Просто уезжают. Такая ситуация постоянно. Желательно, чтобы побольше ходило автобусов и большие, особенно в утренние часы, потому что люди едут на работу, невозможно уехать. Переполненный ужасно. Вот если даже в ковид, когда был пик заболеваемости, никто не подумал о том, что как селедки в бочке ездят в трамвае люди на работу. Шолда көн сайын 63 трамвай һәм 200дән артык автобус йөри. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сүзләренә караганда, 21 ноябрьдән 4 декабрьгә кадәр җәмәгать транспортында көн сайын тикшерүләр үткәрелгән. Шул исәптән аларның хәрәкәт интервалы да бәяләнгән. Автобуслар һәм трамвайлар эшенә шикаят язган Чаллы халкына рейдта катнашырга тәкъдим иттеләр, тик ревизорлар компаниясенә кушылырга беркем дә теләмәгән. Желающих не нашлось, к сожалению. Предложим дополнительно на этой неделе, проверки прекращать не будем. Но вы знаете, кто обращается конкретно? Фамилия, имя, отчество человека есть? Это мы знаем, обращаются и ВКонтакте, через соцсети, у людей есть аккаунты, то есть мы обращаемся на эти аккаунты. Надо настойчиво приглашать, чтобы вместе доверие было. И доверие к проверкам, но и доверие к людям, которые обращаются. Илья Зуев җәмәгать транспорты эшен тикшерүне дәвам итәчәген билгеләп үтте. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Барысы да жеңүү үшін азык-түлек, җылайберләр һәм башкалар. Яршолыдан гуманитар һәм шефлык ярдәменең чираттагы партиясы җибәрелде. Автоколоннаны озатырга шәһәр мэры Наил Мәхдиев, шулай ук активистлар һәм волонтерлар да килде. Толырак хәбәрчебез материалында. Азык-түлек товарлары, дарулар, җылы кием, шулай ук хуҗалык ихтиҗлары өчен әйберләр. Булар барысы да махсус хәрби операция зонасына җибәрелә. Шулай ук актив шәһәрдәшләр, волонтерлар һәм иҗтимагый үзидарә рәисләре дә махсус операцияләрдә булган хәрбиләргә ярдәм күрсәтү буенча төрле чаралар оештыралар. Я, конечно, очень благодарна, что у меня вот такие жители в нашем комплексе. И, конечно, и мечеть у нас активно участвуют, представители были. И особенно у нас, конечно, активисты, вот, женщины. Конечно, они собирают все это, переживают за наших ребят. Шаллы мэры Наил Мәхдиев узган атнада Лисичанскида булганы турында сөйләде. Анда ул ярдәм күрсәтүче шаллы волонтерлары белән очрашты. Эта группа работает, ежедневно кормит горячим питанием в день 5000 человек. И то, что мы с вами отправляли отсюда, фуры с продовольствием, гречка и сахар, и одноразовая посуда, значит, тушенка, все это, безусловно, очень востребовано. В 10 точках Лисичанска все это дело происходит ежедневно. Шәһәр башлыгы шулай ук хәрби хезмәткәрләргә генә түгел, аларның туганнарына да ярдәм күрсәтелүен искәртте. Бу балалар бакчаларына, секцияларга, түгәрәкләргә бушка йөрү, мәктәпләрдә бушлай туклану һәм башка төр ярдәм чаралары. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Ширши урынына трактор. Зәббистәсе районында беренче автомобиль юлында нәкъ менә шундый яңа ел инсталляциясе барлыкка килгән. Гирляндалар белән бизәлгән трактор игътибарсыз калмады. Беренчеләрдән булып аны Айзилә Шәймөхәммәтова карады. Шәһәрдә яңа ел чыршыларын бизәгәндә һәм декорациялар урнаштырганда беренче автомобиль юлында чын трактор бизәлгән. Ул яшел, кызыл, зәңгәр һәм сары төсләр белән балкып тора. Гирлянда белән трактор кабинасын һәм хәтта тәгәрмәчләрен дә бизәгәннәр. Дөресен генә әйткәндә, ул бу формада йөри алмас мөгаен дип билгеләп үтә шаллылар. Ләкин ул яңа ел кәефен күтәрә. Очень празднично, креативно люди подошли. И как бы всем нравится, с дороги очень видно. Очень интересный формат. Сразу веселее становится. Ну, свет, то, что гирлянды, яркое, новогоднее настроение. Ну, такое я, да, первый раз вижу в своем городе. Такого не было еще. Ну, в принципе, красиво, хорошо, да. Ачыкланганча, бу техника сату белән шөгыльләнүче бер эшкуарның идеясы икән. Трактор үзенә игътибар җәлеп итә, күпләр фотога төшергә килә. Әле быел гына ачылды. Шул хөрмәткә яңа ел балаларга яңа ел күченә итеп тракторны бизәргә булдык. Бу идея күптәнге. Без тракторны күптән бизисе килгән иде. Менә вакыты җиткәндер күрәсең. Хәзер инде шаллы халкы өчен без ясап куйдык, бизәп куйдык шу тракторны. Трактор ноябрь урталарында үз утларын кабызган. Гирлянда исә караңгы вакытта кабызыла. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гальцин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 000 рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. Внимание! Грандиозная распродажа мебели, товаров для дома и сна в мебельном центре «Соло». Все в наличии и со скидками до 70%. Стильный диван 49 990. Это реально. МЦ «Соло» 4110А.